1942 елның 18 июлендә хәбәрсез югала. Язмышы катлаулы, кайту юлы озак. Солдат Закир Вәлиев 82 ел хәбәрсез югалган дип саналган. Хәзер аның жасады туган туфрагына инде. Закир бабайның әтисе һәм әнисе җирләнгән монда. Борынгы каберләр бар безнең. Шуның өчен әтине дә мин монда алып кайттым. Шул цепочканы эздермәсен өчен туганнар белән сөйләшеп, чтобы монда алып кайтып обязательно җирләргә. Үзебез дә бик эзләдек без аны компьютердан да, разные платформада инде шулай. Но булмады. Но менә группа журавли таптылар. Рәхмәт аларга бик зур. Чын күңелдән, безнең туганнардан, оныклардан. Закир Вәлиев фронтка туган авылыннан 1941 елда китә. Сугышка 2 абыйсы белән алынган. Ул Суслонгер лагеренә эләгә, аннары 65-нче укчы полкында хезмәт итә. Башта фронттан хатлар да килгәләгән, соңрак аның хәбәрсез югалуы билгеле була. Самое главное, вот медальон. Солдат медальонын Череповец шәһәре истабарлары Новгород өлкәсендә тапкан. Кәгазьдәге мәгълүматны Закир бабай үзе язган була. Монда аның туган урыны, хатынының исем-фамилиясе күрсәтелгән. Шинель кисәге, төймә, дарулар салынган пробиркалар, котелок тоткасы, табылдыклар арасында шулар да бар. Удача у нас первая вот такая. Бу мөгъҗизага тиң медальон эчендә мәгълүмат язылган кәгазь бик сирәк була. Солдатларның туганнарын табуда зур уңыш. 7 ел эчендә 117 солдатның җәсәденә юлыктык. Шулар арасыннан бары тик бер кеше Закир Вәлиевне генә ачыклый алдык. Аны улы янында, Яңа Киши таулы зиратында җирләделәр. Бабайның җаны тыныч булыр инде. Мин шулай дип беләм. Соңгы елларда Арча районына 6 Кызыл армияченең җәсәден алып кайтып җирләгәннәр. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү буенча эш алып барыла. Аның табылуы безнең өчен зур вакыйга. Без инде аны бүген менә туган җиребездә җирлибез. Әлбәттә, аны җирләп кенә аның белән эш бетми. Безнең инде аның исеме мәктәпкә дә кертеләчәк. Безнең шушы бик ватан сугышында һәлак булган безнең сугыштарыбызның, батырларыбызның, геройларыбызның мемориалына да без аны мәңгегә язып куячакбыз. Истабарлар алып кайткан ядкәрләрне туганнары мәктәп музеена тапшырды. Закир Вәлиев истәлекләре аша яшь буында да ватанпәрвәрлек хисе артсын дип тели алар. Алия Сабирова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.